Ана хәзер теге күршедә яшәүче студент дим. Эй, укып бетереп кайтты да хәзер. Шул инде, эй, Алла. Шигырь язап ята әбисендә. Эй, Алла, әнә, әнә, әнә. Эй, эй, кыяфәте. Менә безгә килгәндә, менә шушының кадәр генә нечкәй. Бәләкәй дисеңме, шул хәтле бәләкәй дисеңме? Һаман бәләкәй, һаман бәләкәй. Нечкәй ди, менә хәзер сөт эчә-эчә симереп бетте. Бер көн әле әбисе сөйләп торды, сепарат белән сыер сөте аерган идем ди. Бер чиләк сепарат сөтен эчте дә бетерде. Вәт, укыган кеше, укыган кеше инде ул. Аппараты ватылгач булмый инде ул. Булмый, Нинди аппараты ватылган, бу кадәр колагың беткән икән, аппарат алып кайт. Гел киресен сукалап утырасың. Улым! Улым! Ярар, бәйләнмә инде кешегә. Илһам килгән бит, әнә илһам. Нинди илһам килсен, көндә илһамиядә кунып чыга. Нинди илһамия, илһам дим, сәләт өстән килгән дим, илһам. Килгән ди, сәләт инде, самый сәләт. Улым! Эй, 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 эй! Шагыйрь сыңары, кил әле монда. Син миңамы бу? Сиңа, сиңа, сиңа. Бабаң белән яшьтәш идек бит. Бабаң үлгәнгә инде хәзер 100 ел. Нәрсәсең? Әзрәк язып буламы? Бала язабыз. Бөтен нәрсәне язам мин хәзер. Минем Владимир хәзер яза торган вакыт килде минем. Мин хәзер язып акча эшлим бөтен җирдә. Шулайдыр, шулайдыр. Бабаң да язды, жалу язды бабаң. Ага, жалу. Атаң да жалобщик булды синең. Әйе, жалу язды. Эй, Алла. Мин шигырь язам. Шигырь язасың моны? Я, молодец, Мин- молодец. Пупушкин, Сискин, Салават Кукушкин. Ой, молодец булдыргансың. Салават ук буласың моны. Ай, ай, малай, ай, ай. Армиядән качып ятасың инде, ә, биеңдә. Нәрсә нәрсә мин анда Мин мин генерал булам үскәч. Генерал буласың, ә, алалар инде сине генераллыкка. Тагын өч ел әле шушының шигырьләрен тыңласы бар. Ну, әйдә берәр шигыреңне. Менә син үлгәч, авылга синең памятнигыңны куячакбыз. Памятник түгел, бюст. Ансы нәрсә? Бюст яртылаш. Ә, кискән, татарча име? Ну, шулай булсын. Кискән була инде, кискән. Ну, Алла. зур. Әбиең өендә музей ясарбыз сиңа. Ай, үстең. Әйдә бер шигыреңне сөйлә инде, әйдә. Яңасынмы? Яңасын, яңасын, давай. Давай. Ну, теге ни, классический. Классика, Тукайча, давай, Тукайча. Тукай түгел, Такташ. Такташ, әйбәт, давай. Такташ Маяковский кебек язам мин хәзер. Ага. Давай. Ну, СССР дип язып куйган. Кәҗә мөгезләренә. Мин булмасам каласыз бит. Колхоз үгезләренә. А, молодец! Молодец, молодец, улым, молодец. А, эй, Менә, булдыра, менә чын шагыйрь. Молодец. Менә поэзия, менә классика кая ул. Менә. Менә молодец. Рәхмәт. Әбисенең сепарат сөтен эчкәч яза. Эй, молодец, молодец. Рәхмәт. Вообще язам мин хәзер. Язам. Менә минем бер дус бар иде, дус. Друг. Дус. 20 ел бер парта артында утырдык. 20 ел мәктәптә. Әле тагы утыра идек, парт ишелеп төште. Сез киләсез, сезгә кызык. Ә ул хәзер минем друг. Хәзер эчми дә, тартмый да. Хатын-кызлар янына да йөрми. Тик шулай яшәп ята. Реанимациядә. Менә шул минем дус белән бер заманны икәү без аның белән бәхәскә кердек. Ну, спорлаштык. Спорлаштык. Кемгә пофиграк? Ул әйтә миңа пофиг ди. Мин әйтәм, юк миңа пофиг дим. Кемгә пофиграк? Мин вообще чемпион мира үзем пофигизм буенча. Ышанмыйсызмы? Чемпион мира, потому что мине бер тапкыр чакырдылар чемпионат мирга. Мин бармадым, потому что миңа пофиг. Сезгә кызык менә киләсез сез. Син вот особый киләсең. А миңа пофиг. Вот ул миңа теге друг әйтә миңа, миңа әйтә. Как будто мин белмим. Миңа ди пофиграк ди. Хотя ничек сиңа пофиг? Ул әйтә, минем ди, велосипед бар име? Мен әйтәм, бар ие. Вот саттым, эчтем ди. Мотоциклны саттым, эчтем ди. Машинасын сатып эчкән. Хатын китте, квартираны саттым, эчтем, миңа пофиг, мин эчәм ди. Ә мин әйтәм, миңа пофиграк. Мин шулай төнлә кайтып барам бер заманны, урамнан караңгы. Минем өй янында ике амбал тора. Берсе миңа әйтә, Ты Колямы ди. Мин әйтәм, да, я Коля. Үтергәнсе кыйнап бәрделәр. Ә миңа пофиг, я не Коля. Вот улай. Көлмәдем, вот хаман син киләсең, вот син хаман киләсең. Сөйләп булмый потому что. Дус ул минем, дус. Һәр шул дус белән утырабыз, мин әйтәм, дус, ул миңа ышана, а дус ышана. Мин нәрсә сөйлим, ул ышана. Ул дус. Бер көнне кайтып барам, име, ишектән кергәндә подъезд янында. Була басам дигәндә, бака утырып тора. Бака, гомерле бака, зур. Жәлләдем, салкын потому что урамда. Алып кердем, ышанасыңмы әйтәм дуска. Дус әйтә, ышанам ди. Мәдә баканы өйгә алып кердем. Ышанасыңмы? Ышанам ди. Мәдә юындырдым, ышанасыңмы? Ышанам ди. Мин әйтәм, кеше шикелле өстәл артына утыртып ашаттым. Ышанасыңмы? Теге әйтә, ышанам ди. Мин әйтәм, кухняда үзе генә йокламасын дип, үзем янга алып салдым, спальныйда, кроватька. Үземнең янга бакан алып салдым. Ышанасыңмы әйтәм? Дус әйтә, ышанам ди. Иртә белән уянып киттем. Бака урында бер яшь кыз ята, шәрә. Мин әйтәм, ышанасыңмы? Дус әйтә, ышанам ди. Вот менә хатын зараза ышанмый. Сезгә кызык менә, кызык. Ә минем хатын ышанмый. Менә бу ел хәзер бит инде үгез елы килә, үгез. Үгез, ә мин ат елында туган. Мин ипподромга йөрмим үзем. Бер бардым мин анда, бер, бүтән бармыйм. Потому что менә шулай халык җыелган күп. Әйбәт. Сөркелеп тә булмый. Берсе әйтә, абый ди, шнурың сүтелгән ди. Иелеп шнур бәләгә дип биргән идем. Аркага ияр китереп салдылар. Седло, седло. Нәрсә киләсез? Өченче килдем. Третьим пришел, третьим, третьим. Шуннан бирле барган юк. Одышка. Вот син киләсең һаман. Ә мин сезгә әйтәм. Менә безнең хәзер бит теге мода, мода. Бөтенесе ат ала, ат. Акча куя куярга юк, финансовый кризис. Безнең күрше ат алды. Урлады, урлады, ахыр ат алды. 2 миллионга. Квартира ал Казаннан лучше. 2 миллион ярымга. Ә бу ат алды да хәзер аны Сабантуйга хәтлек саклап тора, саклап тора, Сабантуй килеп җитте дә. Бер атна калды, аты егылды, тора алмый. Хәзер бөтен врачларны чакырдылар. Врачларны, бөтен специалистлар Мәскәүдән, Казаннан бит әллә каян килделәр. Бөтенесе карадылар әйтәләр. Булмый ди, атны чаба алмый. Франциядән чакырттылар бер академик. Теге килде, кәкер борынлысың ди. Ван туа ди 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 пакый ди сыкуй дип әллә нәрсә сүгенеп бетерде. Мин әйтәм, бу мин мин бит аңлыйм французча. Аңлыйм мин, аңлыйм. Бу әйтә, тегеләргә ике укол ди, ике укол дим ди, ике. Атыңа 5 минут саен берне. Шуннан соң тормаса, космалла дип. Суябыз ди. Хәзер моны дуңгыз тыңлап торды, дуңгыз. Кергәндә атка әйткән. Ат дустым, гомер буе бергә абзарда яшәдек, пожалуйста, тор инде, син бит тора аласың, мин беләм. Хәзер бит ике күкәдиләр дә суялар дип әйтә ди. Ат селкенми дә малай. Хәзер теге чыгып француз бер үк укада кереп киттеләр чәй эчәргә. Дуңгыз инде мескен дигәне, пожалуйста, тор инде, җылый. Ну, дустым, тор инде, пожалуйста. Борны белән төртә, тормый ат. Чыгып тагы бер укол кадалылар. Кереп киттеләр 5 минутка. Дуңгыз инде мескен, пожалуйста, тор инде, дустым, син ат, пожалуйста, пожалуйста, дип тормый. Чыгып, кайда ат тормаган, пычак арага кереп киттеләр. Дуңгыз әйтә, тор инде, пычак белән каршы чыгып суялар, пожалуйста, ди. Ат сикереп тә торды. Чыгып та китте, биеп тора ат. Тегеләр килеп чыктылар избадан ике француз белән. Кулларына пычак чыгып китте. Тегесе әйтә, Кая, Алланың рәхмәте яусын ди. Француз үп алды ике тапкыр. Тегеләр дуңгыз үтеп бара. Әйдә шул чатлыктан теге дуңгызны суябыз ди. Вот син көләсең, ә дуңгыз жалко. Менә мин Менә мин үзем ат елында туган ә бит. Хәзер үгез елы. Үгез. Сезгә генә сөйлим, кешегә сөйләмәгез. Мин нәрсә әйтәм? Беләсезме? Безнең күрше малай бар. Күрше малае. Аталары издеваться итә. Икесеннән дә. Игезәкләр алар. Мескен дискотекадан бер көнне кайтып ятканнар таң белән. Чыктыйсылары килә. Юк дип кәләп уятты малайларын. Торыгыз ди, сыерны үгезгә алып барырга кирәк ди. Үзең бер, нәрсә малайлар ни беләсең син? Тегеләр мескеннәр йокламаган, авыш-тәвеш чыгып киттеләр. Сыерны җитәкләп үгезгә. Бусы акырып калды, атасы. Анда туда-суда йөрмәгез. Чтобы кешечә булсын ди, кешечә. Үгезгә кешечә булсын ди. Тегеләр юк, обед җитте, юк, сыер да юк, малайлар да юк. Көтү керде, сыерлар юк, малайлар да юк. Кич кайтып керделәр, икесе дә тирескә баткан. Атасы әйтә, кая йөрисез, аласың? Теге малай әйтә, кечкенәсе. Нәрсә миңа акырасың, нәрсә акырасың? Үзең бит әйттең, кешечә булсын дип әйтә ди. Пока сыерны аркага яткыздык, үгезне тезләндердек дип әйтә ди. Менә шулай иптәшләр, кешечә булсын, кешечә.